Мин Тютюникова Вероника, 3-нче Башкорт Республика гимназия-интернатының 7-нче класс укучысы. Етәксем Юсупова Гөлсинә Файзуллакова. Мустай Кәрим, туган ердә. Һагыну хиссе миңа канат куеп, алып ерде якын иттерде. Мин авылга кайттым туган ергә. Күленә кайткан аккош шикелле. Уйган гомер төсле борылмаю, күкшеләнгән таудар тулкыны. Хары океан, пешкән башак езе, куе урман убыр упкан. Әсәй кулы кебек якын миңа, таныш бында миңа һәр куак. Был ердәрдә аунап көсек һымак, һәм һәр үтте минем баласак. Комдан улган йылан эзе кебек, басыуларда йөреп юл килә. Юл буенда урман үгә еткән, япа-ялгыз каен әйлә. Хәтерләйем, кояшлы көз ине, мин авылдан киткән сагымда. Үкһей әсәй алата килде, без туктанып каен янында. Яулык ысын сәйнәп калды әсәй, карт каенга һалып бәләген. Мин таш бәреп, шул сак аңламаным, улын һөйгән әсәй йөрәген. Һәм атлап киттем. Бүген тагы туган кырдарымдын тупрагына басып киләм мин. Ләкин инде дөнья матурлыгын, тормыш михнәтен беләм мин. Һагыну хиссе миңа канат куйды, якты уйлар алата бардылар. Бана хәзер бер аяла үскән иске дуслар каршы алдылар. Атай, һаман ата арыслану, баскан ердә ташты илата. Әсәй, әүвәлгесә кайгыһында, шатлыгында яшькә сылата. Кайгы яше әсе ул яшь кибер. Мин кайттым бит, әсәй ул киттер. Шатлык яшен тойма тамганда, татлы яшь ул, саф ул, ысык һымак. Ысык төшә аяк тандырда.